Әссәламу алейкум. Татар этнонимы ничек туу турында без бер тапкыр инде сөйләшкән идек. Әмма сораулар кала бирә. Ни өчен нәкъ татар халкы дигән исем безнең көнгә кадәр килеп җиткән? Безнең халык башка исем белән аталырга мөмкин идеме? Халык атамасы гасырлар буена алышынганмы? Сораулар бик күп. Ихтимал, бәлки галимнәр дә һәрвакыт безгә төгәл җавап бирә алмас. Әмма фәндә булган фикерләрне белү хәерле гамәл булыр. Мин бик кызыклы мәгълүматка тап булдым. Татар сүзе этноним, политноним, соционим һәм конфессионим сыйфатларына ия булган. Ягъни бу атама кайбер очракта аерым этник уртаклык булган халыкларны яки ыругларны белдерә. Бу очракта ул этноним булыр. Әгәр дә бер дәүләтнең халкын тулаем атап дәүләт исеменнән ясалган сүз булса, бу инде политноним. Боларны өйрәнеп бик тирәнгә китәргә мөмкин. Ләкин без татар этнонимы хакында сөйләшербез. Татар халкы һәм аның тарихы һәм аның исеме бик борынгы һәм шактый катлаулы, шактый катлаулы. Ярый, хәзер менә сүз йөртик аның этнонимы, ягъни халык исеме хакында. Татар дигән атама документаль рәвештә беренче барлыкка килә, мәсәлән, 6-7 гасырларда. Бу документта чагылганнар. Әле бу моннан гына башлана дигән сүз түгел. Шуңа күрә бу нинди чыганакларда? Билгеле, Кытай чыганакларда да, да, та, та формасында, чөнки алар алар белән янәшә яшиләр борынгыдан башлап. Һәм икенчедән, 732 елда Күлтәгин үлә, ягъни икенче төрки каганлыгының иң күренекле кешеләренең берсе, өчлек дип тә йөртәләр аларны, Билге каган, Төньяк Ук, Билге Күлтәгин, Күлтәгин тәхет варисы. Менә шул үлгәннән соң инде аның өстенә элекке гадәт буенча, борынгы гадәт буенча бик мәһабәт корылмалар коралар. Шул исәптән кабер таш язмасы, ул өч ярым, өч йөз, өч ярым метр биеклектә, киңлеге дә шаның бер ике метр чамасы, һәм бар яктан да ул рун язулары белән, ул вакытта төркиләр кулланган рун язулары белән тулган һәр ягы да. Һәм анда инде Күлтәгиннең биографиясе сөйләнелә, данлы юлы сөйләнелә. Алып, гаскәр башлыгы үзенә күрә, тәхет варисы Күлтәгиннең. Һәм анда әйтелә, һәм ул ул вакыттагы традиция буенча горурланып әйтелә инде ул, бик күп халыклар килделәр аның күмү мәҗлесенә, күмү йолаларына. Һәм анда 30 татар, ягъни 30 татар дигән кабилә дә бар иде. Тагын 9 татар кабиләләр берләшмәсе булу хакында да сөйләнелә. Бу саннар билгеле андагы кабиләләр санын аңлата. Ләкин моны ныклабрак уйлап карасаң, борынгы заманда Ирак тагын да зуррак татар берләшмәсе булган. Ул 30 татарлардан, 9 татарлардан, 7 татарлардан яки шундый ниләрдән дә торырга мөмкин. Һәм аның бик зур булуы билгеле. Һәм тарихларда ныклап билгеле инде, ул төрки каганлыгы вакытында ук инде ниндидер зур төрки татар дәүләте булуы хакында мәгълүматлар да бар. Болар инде күпмедер дәрәҗәдә шушы бергәлек таркалып инде аерым кечерәк кабиләләр берләшмәсен хакында сөйләнелә. Аннары соң алга таба билгеле татарлар мөстәкыйль рәвештә әле. Әле монголлар барлыкка килгәнче үк инде күп халыклар белән элемтәгә керәләр, көрәшәләр. Алар, мәсәлән, 742, ялгышмасам, 700 елларда Төрки каганлыгына көрәшеп карыйлар. Ләкин Төрки каганлыгы ул вакытта әле нык була. Я союзга керәләр, я угызлар белән, я аеруча кыргызлар белән. Хәзерге кыргызлар турында сүз бармый, борынгы кыргызлар турында сүз бар. Аларның аермасы бик зур хәзерге кыргыз белән борынгы кыргызларның аермасы. Һәм алар берләшеп аннары соң көчләре җитмәсә инде төрки каганлыгын җимергән уйгыр каганлыгына буйсыналар. Аннары соң шулай кыргызлар белән берләшеп аңа каршы көрәшеп карыйлар. Менә шушындый моментлар чыганакларда бик әйбәт язып калдырган. Һәм моннан нинди нәтиҗә ясарга мөмкин? Димәк, Үзәк Азиядә, Үзәк Азия дигән термин хәзер шактый үзгәрде. Советлар Союзы җимерелгәннән соң без Үзәк Азия дип теге Монголияне, хәзер Урта Азияне йөртәбез. Монда сүз бара, димәк, Көнчыгыш Азия, Монголия, Байкал буе, Төньяк Тайга, Төньяк Кытай, Төньяк Монголия, шушы төбәкләр хакында. Күрәбез инде, бу чыннан да ул вакытта күренекле, үз сүзен әйтерлек, башка халыкларга тәэсир итерлек яки башка халыкларның да көчен күтәрер өчен алар белән бергә кушылып, шушындый үзләренең дәүләтләре дә булып яшәгәннәр. Мәсәлән, алар, аларның әйтергә мөмкин, Кыймак дигән дәүләт бар. Кыймак түгел, Кыймак дигән дәүләт. Һәм монда инде ил башында татар тора бу Кыймак дәүләтенең. Һәм билгеле халкы да үзе генә анда килеп урнашмаган һәм аны не кыпчаклар, кыймаклар алай гына әйтмәсләр, үз кешеләрен утыртырлар. Бу бик көчле юлбашчы булганга күрә һәм чынлыкта бу татар дәүләте дә. Менә бу, кабатлап әйтәм, монголларга хәтле чор. Аннары соң инде башлана шул монголлар белән берләшү, алар белән ыгы-зыгы килү. Бу процесс шулай ук бик озак бара. Монда хәтта янәшә булган цивилизацияле Кытай тарихчылары да әле бутыйлар. Монгол дип татарга әйтәләр, татар дип монголга әйтәләр. Һәм боларның үзләренең аралашу вакытында да шушы ике этнос, монгол һәм татар этносы, шактый буталыша. Мәсәлән, Чыңгыз ханның әнисе кара татарлардан булган дигән фикерләр дә бар. Аның хатыны яисә татарлардан дигән сүзләр дә бар. Мәсәлән, Чыңгыз хан вакытында аның әтисе булачак Чыңгыз ханны, Тимучинны алып бара татар кызына өйләндерергә. Татар җиренә алып бара. Ләкин анда шуннан соң Йесүгей, аның Чыңгыз ханның әтисе үлә һәм шушы нәрсә Чыңгыз ханның инде гомер буе йөрәгендә әрнеш булып кала. Моны минем әтине татарлар үтерделәр дигән ни кала. Һәм шуннан соң инде ул үзенең гомер буена диярлек шушы халыкка каршы явыз, аларны гомумән юкка чыгару, чыгару политикасын алып бара. Хәтта арба кендегеннән дә югарырак булган, барсын да кырып бетергә дигән әмерләр дә бара. Ләкин бу халык шулхәтле көчле була һәм күп була, алай гына аны кырып бетерә алмыйлар. Шуннан соң инде бер өлеше аларның буйсына. Һәм Чыңгыз хан 1206 елда инде сайлана корылтайда, ну, бөек хан яки монголларның, монгол кабиләләренең ханы иттереп, билгеле ул вакытта әле барсы да Чыңгыз ханга буйсынып бетми, монгол кабиләләренең үз арасында да ыгы-зыгы җитешле була. Ләкин шушы вакыттан инде аны әйтергә мөмкин, шушы чын данлы монгол тарихының башлануын әйтергә мөмкин. Ни өчен татарлар дигән исем берегеп калган соң? Моны болай дип аңлатып була. Чыңгыз хан һәм монголлар өчен татарлар чит булган. Ләкин яу вакытында монгол армиясенең алгы сафларына нәкъ татар гаскәрләре куелган. Ә монголлар үзләре аларның артларына ышыкланып килгәннәр. Әлбәттә, мондый яу килгәндә татарлар килә дигән хәбәр таралган. Ә монгол дигән сүзне славян җирендә дә, болгар җирендә дә белмиләр. Бу гына түгел. Алга таба Үзәк һәм Көнбатыш Европада монгол яуларын белми, алар бары тик татар яулары дип кенә белә. Шуңа күрә яуланган җирләрдә, бигрәк тә чит илләрдә татар исеме генә билгеле. Татар этнонимының таралышы, әйтергә мөмкин, хәтта Октябрь революциясенә хәтле бара. Аннары соң инде шушы революцияләр рухында, 20 гасырның башыннан башланган революцияләр рухында инде үзләренең Тамырларын эзләнә башлыйлар. Һәм бу татар исеменнән инде арынып, мәсәлән, әзербайҗаннар, Кавказ татарлары яки башка ниләр инде үзләренең исемнәрен кайтаралар. Ләкин Көнбатыш Европада икенче менә проблема бар монда. Бу исемне икенчерәк төрле кабул итәләр. Алар әле үз, үзләрендә күрмичә, ә татарлар килә дигән сүздән инде Тартары дигән итеп аңлыйлар. Тартар аларга бик яхшы аңлашыла. Ул Тартары борынгы грек мифологиясендәге иң беренче ул халык исеме дә түгел, ул чоңгыл. Бик зур чоңгыл, бик тирән чоңгыл. Ул хәтта э, Аитның үлеләр дөньясыннан да аска төшеп китә. Аның тирәнлеген хәтта җир белән космос арасындагы ераклык белән билгелиләр. Шушы шыксыз урынны башта Тартар дип атыйлар. Аннары соң инде анда Зевс, Зевсның үзенең дошманнарын, үзен тыңламаган аллаларны шунда, аеруча титаннарны шунда төшерә бара. Шул нигә упканга. Тирән, ямьсез, шыксыз, кап-караңгы булган упкынга. Тартыр, Тартыр җирләрендә төрлечә аңлашыла башлый, димәк, бу Җир шарының иң ямьсез урыны рәвешендә, ягъни төньяк, ягъни безгә якынрак инде, аларга ераграк як, шушы, шушы халыкларны да тартырларга тиңли башлыйлар, ләкин соңрак инде Коръән белән яки Библия белән бәйләп, Яҗүҗ, Мәҗүҗ ләр яшәүче Ягъни кыргый, куркыныч, аларны чыгарсаң, дөньядагы халыкларны кырып бетерергә мөмкин, яулап алырга яки Библиядәге Гог-Магоглар белән бәйләргә мөмкин. Мәсәлән, болгарлар чорында инде ул бу нәрсә бик күпертелеп күрсәтелә. Болгарлар аны бу карашларны бик шушы мөселман дөньясыннан яки антик дөньядан кабул итеп, инде монда килгән сәүдәгәрләргә Сәүдәгәрләр бездән ары төньякка бармас өчен, монда акчаларын, товарларын монда гына калдырып, без анда үзебез барып, бишкә, унга мәртәбә артыграк сату теләге белән коточкыч шул ниләр тудыралар. Аларны монда кертергә ярамый, төньяк халыкларын. Алар монда ни суык алып килеп уҗымнарны харап итәләр. Әйтерсең лә суыкны капчыкка-ларга тутырып алып килергә мөмкин. Яки башка Әхмәт ибн Фатланда да, Әбу Хамид әл-Гарнатида саклана. Шулай иттереп, шушы халык белән башта тиңлиләр. Чөнки алар ишетмәгән дә һәм күргәч тә ул хәтле теге бу идея аларны күргәч тә йомшамый. Чөнки килгән халыклар Көнбатыш Европа халыкларыннан нык аерылып тора. Үзләренең кыяфәтләре белән дә, үзләренең буйлары белән дә, һаман да атта булулары һәм атта сугышулары, аларда инде шушындый кыргый ни кала. Ләкин шуны истә алырга кирәк, гомумән, тарихта шул нәрсә күренә бит. Мәсәлән, кытайлар да, борынгы греклар да, римляннар да, бәлки Иран да үзеннән булган барлык халыкны ди, варвар, Кытай дип. Ә варварлар кыргыйлай итеп күрсәтергә телиләр. Үзләренең бәяләрен тагын да үстерү өчен. Әйтергә кирәк, еш кына халык үзен бер төрле итеп атый, ә бүтән халыклар арасында аның исеме бөтенләй башка. Халык үзен атаган исем эндоэтноним була. Ә башка дәүләтләр, халыклар биргән халык атамасы экзоним булыр. Мәсәлән, без Венгрия халкын венгрлар дибез, ә алар үзләрен мадьярок дип атый. Менә монда бик мөһим искәрмә. Татар сүзе экзоним булган, ягъни татар халкы үзен татар дип атамаган. Ә хәзер без татар халкының үзенә күчик. Аны ничек тасвирлап була? Татар халкы, аның бабалары беркайчан да дәүләтсез яшәмәгән. Менә бу бик гади генә җөмлә булса да, ул бик зур җөмлә. Бик үз эченә зур нәрсәне һәм үз күп бурычны ала. Һәм традицияне ала. Дәүләтчелек традициясе татар халкын бүген дә борчый. Бүгенге хәтле килеп җиткән бу э, Мәскәү э, яуларыннан соң да. Шуның өчен э, аннан соң икенче бер сыйфаты татар халкының аның тирән тамырлы булуы һәм күп тамырлы булуы. Үсемлекнең дә тамыры тирән булса, күп тамыры булса, әйбәт үсә. Татар халкы белән чагыштырганда инде. Ни өчен, мәсәлән, Хуннар империясе, Төрки каганлыгы турында син сөйлисең, ә без бит татарлар турында сөйлибез дигән нәрсәне әйтергә мөмкин. Менә шушы борынгыдан килгән сыйфатлар татарның традицион көнкүрешендә, мәдәниятендә бүген дә саклана. Шушы идеялар. Ул вакытта барлыкка килгән идеялар. Һуннарның сугыш сәнгате, сугыш тактикасы бик көчле була. Бик үзенчәлекле була. Шуның өчен ул бик борынгы һәм бик күп санлы. Без әйтәбез хәзер 7, 6 кешенең берсе Кытаймы, 7 кешенең берсе, һәрберсе Кытаймы дөнья халкы арасында. Һәр ул вакытта да шу пропорция булган, билгеле. Һәм анда шушы сугышта тактикасының көчле булуы аркасында шушы борынгы цивилизацияле Кытайга каршы тора алган гына түгел, ул Евразияны кытайлаштырудан саклап кала безнең бабалар. Борынгы һуннарны аласыңмы, борынгы төркиләрне аласыңмы? Шуның өчен ул вакытта, мәсәлән, һуннарның сугыш тактикасында оран салу була. Оран. Дошман, соңгы чиктә дошманны уратып алып юкка чыгар була. Һәм бу оран салу, боевой бич, сүз дигән нәрсә бүгенге көндә дә без рәхәтләнеп кулланабыз. Аны руслар да куллана, барсы да ура дигән сүз. Уран дигән, оран дигән күренештән шушы ура не килеп чыккан дип уйлыйм мин. Һәм башка шундый ниләрне күреп була. Шуның өчен мин җөрьәт итәм инде безнең төрки башлангычына һуннардан ук башларга. Ләкин тагын бер нәрсә мине борчый. Бик әйбәт китаплар чыкты. Менә узган ел, өченче ел саллы-саллы китаплар. Бу Марсель Бакировның «Прототюрки» китабы һәм Америкада яшәүче, без интернетта бик актив аралашабыз, Тариэл Әзертүркнең «Генез тюрка и тюркского языка» дигән русчага тәрҗемә ителгән, ул инглиз ниендә инде, Америкада күп еллар яшәгәч. Һәм алар бер үк икесе бер-берсен белмичә, ике менә зур галим бер үк нәтиҗәгә килделәр. Берсе чөй язуларын ныклап өйрәнү буенча, Тариэл Әзертүрк, Америка галиме, икенчесе инде безнең мондагы бик күп комплекслы чыганакларны, аеруча телне өйрәнү буенча да шул ук нәтиҗәгә килде. Нинди нәтиҗә? Төркиләрнең башлангычы ул Ближний Восток, Якын Көнчыгышта, элекке Шумер, Ассирия, Вавилон, шушы дәүләтләр вакытында ук инде төрки тел формалаша башлаган, формалаша башлаган. Хәтта шумер теле дигән нәрсә гомумән булмаган дип чыгалар. Һәм аннары соң инде бер шушы тарихи шартлар аркасында алар көнбатыштан көнчыгышка юнәләләр. Бу күчеш бик озак, күп гасырлар дәвамында бара, мең еллар дип әйтмим инде. Шул Кавказ аша, Урта Азия аша һәм аннары соң инде менә без башлый торган төркилекнең башын шушы җирләргә, ягъни Ерак Көнчыгышка, Төньяк Кытайга, Төньяк Монголиягә, Байкал, Көньяк Тайга, Себер җирләренә килеп чыгалар. Менә аларның төп фикере шушы. Һәм бу фикер аларның ниндидер уйдырмалары, ягъни гипотеза гына түгел, күпләгән чыганаклар белән, һәм фәндә шунысы әһәмиятле, күпләгәннән бигрәк төрле-төрле чыганаклар белән исбатлана. Шуның өчен бу инде кереш формасында, ләкин без традицион рәвештә башлыйбыз инде сүзебезне төркиләрнең, шул исәптән татар халкының башында, чишмә башын шушы нидән, һуннардан. Башта ук менә әле ислам дине ныклап сүз бит безнең ислам дине турында. Башлаганчы шуны әйтергә кирәк. Безнең бабаларыбыз күп төрле диннәр белән аралашып, янәшә рәвештә яшәп. яшәгәннәр шушы чорлардан бирле. Чөнки бу яклар гомумән күп диннәргә нең урыны булган. Бу нестариан динендә, хәтта христианның бер тармагы, тармагы Будда дине дә, Брахма дине дә Индиядән килгән манихи, Зарастра диннәре дә башта да монда иткән һәм алар белән күпмедер таныш булганнар. Ягъни шушы вакыттан ук инде башка диннәргә каршы түземле караш нителә башлый, тәрбияләнә башлый. Аннан соң ислам динен әйткәнче тагын бер моментны әйтергә, бу төрки каганлыгы белән бәйләнгән монысы. Төрки каганлыгы шулай һуннарның эшен дәвам итә, хәтта генеалогик легендаларында, мин аларны сөйләп тормыйм инде, ул хакта сөйләнелә, ничек һун Шаньюеның башлыгының улы, улы сугышта исән кала, ана, ана бүре бала, ана бүре табып үстерә һәм шушы никахтан инде төркиләр барлыкка килә дигән. Ягъни һун белән борынгы төрки каганлыгы бәйләнә. Һәм бу дәүләт шулай һуннар сыман ук гаҗәеп дәүләт, зур дәүләт һәм монда иң мине иң кызыктырганы, миңа иң кызыгы, минемчә, ул гомумән төрки каганлыгының йөзен билгели торган бик әһәмиятле сыйфат ул көчле идеологиянең булуы. Көчле тарих, тарихтан алар культ ясыйлар. Үз тарихларын инде бәләкәй вакыттан инде ныклап өйрәтеп үстерәләр. Һәм шушы дини системалар да бик төзек. Анда берничә Алла булса да, төп аллалар Тәңре, аның хатыны Умай һәм Ерсуп, Җирсу аллалары. Өч катламның алласы, алар бергәләп эш итәләр, ләкин төп алла Тәңре. Барысы да Тәңрегә буйсыналар. Ягъни бер аллалык. Һәм юкка гына бит шушы Тәңре идеологиясе шул хәтле көчле булган ки, без бүген дә аннан арынмыйбыз да һәм арынырга да теләмибез. Мәчеткә барып без дога кылабыз икән, Алла дибез, Тәңре дә дибез. Берсе дә нигә? Чөнки инде ул Тәңре борынгы теге мәҗүсиләрнең Алласы формасында кабул ителми. Просто Алланың чип-чиста синонимы гына иттереп бүгенге. Ләкин сүзе саклана. Бик кадерле итеп бүгенге көнгә хәтле. Менә бу да киләчәктә ислам диненең ничек төркиләрнең гә үтеп керүендә бик әһәмиятле чара була. Чөнки чыганакларда бер тәңре дип әйтәләр. Берлеккә басым ясалыла. Башка юк. Ә исламда беренче формуласы исламның ла илаһа иллаллаху. Алладан башка Алла юк. Тәңредән килеп чыга инде, Тәңредән башка Тәңре юк. Менә бу шушы психологик нәрсә инде ислам диненең төрки халыкларда шушы Тәңрене табынган халыкларда борынгы заманнан инде шактый җиңел тарала. Славян кабиләләре мәҗүси һәм политеистик булган, моны без беләбез. Ләкин төрки кабиләләрдән аермалы буларак, һәр славян кабиләсе үзенең илаһи затлар пантеонына табынган. Ә нинди гомуми нәтиҗәләр ясап була соң? Татарларда халык булып оеша башлаганнан бирле монотеизм булган. Гомумән, монотеизм төрки халыкларда хас, шуңа күрә киләчәктә аларга монотеистик дәүләт булып оештыру бик җиңел, шома уза. Төрки халыклар үзләре үк борын заманнан сәүдәгәр булганнар, сәүдә халкы. Шул ук борынгы төрки каганлыгын алабыз икән, ул соңгы чиктә мондый гади көнкүрештә генә сәүдә белән шөгыльләнеп калмыйлар. Ә нәрсә белән сәүдә итәләр соң? Алар бит теге второсортный күчмә кочевниклар итеп кабул ителә бит инде башка цивилизация. Ә бу менә шушы икенче сортлы дигән халык тимер белән сәүдә итә. Кытайга да тимерен җибәрә, башка ниләр белән дә. Дан ала шуның белән. Татар халык мәкале бар, тимере бар, бар тилмермәс дигән мәкаль бар. Минемчә, ул борынгы нидән үк килә. Ә менә шушы һәм ахыр чиктә Византия белән Иранны җиңеп, Төрки каганлыгы Бөек Ефәк юлын кулларына төшерәләр. Хәтта шул хәтле аларның ә ефәк ул валюта ул вакытта. Франклар короле яки башкалар гына шул ефәктән киенеп йөриләр үзләренең киемнәрен. Ә монда инде хәтта чолгауларга әверелә гади сугышчыларның ефәктән. Шушы ефәк кулына төшкәч инде аның тирәсендә билгеле шәһәрләр бу үзәк дөньякүләм әһәмиятле ефәк юлы бит инде бу Кытайдан башланган. Менә бу мәсьәлә. Ә ислам динендә шулай ук аларга якын нәрсә бар, аларның тәгълиматында. Ул сәүдә. Билгеле, гарәпләрнең дә күчмә вакытлары булган. Ләкин инде бу вакытта карваннар белән эш итү юкка гына бит. Мөхәммәд пәйгамбәрнең дә хатыны Хадичә ул карваннар оештыручы, шушы эшләр белән нитүче бик бай гына сәүдәгәр бизнесмен. Һәм монда Мөхәммәд пәйгамбәр үзе дә моңа ярдәм итеп тора. Ягъни сәүдә инде ислам дөньясында саваплы эшләрнең берсе формасында ителә, кабул ителә. Һәм бу безнең төрки яктан килгән традиция белән дә кушылып, каршылык тудырмый. Менә шулай итеп, бер дә көтелмәгәнчә, сәүдә аша ислам дине темасына да килеп җиттек. Коръәннең Ән-Ниса сүрәсенең 29 аятендә И иман китерүчеләр, үзара килешенгән һәм динебез тарафыннан рөхсәт ителгән, сәүдә юлы белән булмаса, шәригать кушмаган риба, отышлы уен һәм талау кебек бозыклык белән арагызда бер-берегезнеке булган малларыгызны ашамагыз дип әйтелгән. Тарихны гадәттә төрле чорларга бүлү каралган. Бер яктан бу ысул гыйлем эзләүчегә мәгълүмат үзләштерүне җиңеләйтә. Ләкин төрле чишмәләрдән җыелган күл кебек, алган белемне дә глобальләштереп, тиңдәш материал белән чагыштырып карау отышлырак булыр дип саныйбыз. Галимнең ислам цивилизациясенә карата фикерен дә тыңлыйк. Алга таба да мәсьәләләр ислам диненең керү мәсьәлә. Мин өстән генә аны сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин, мәсәлән, ислам дине Болгар дәүләтендә формасында. Ләкин мин бер нәрсәгә искәрттерим. Без бик мавыга башладык шундый терминнар. Алтын Урдада ислам, Казан ханлыгында ислам, Болгар дәүләтендә ислам. Минемчә, ул бер җеп булып сузыла. Ул икенче төрлегә әйләнми, икенче төрле культура булмый. Бездә шыгыйларныкы да булмый, шиитларныкы да булмый. Безнең үзебезнең ислам шушы борынгы заманнан бирле инде дәвам итә. Ну, болгарлардан башлап булсын инде. Ләкин Төрки каганлыгының ахыр елларында да инде төркиләр гарәпләр белән танышып, аралашып, сугышлар булып яшиләр. Мәсәлән, Урта Азиядә Сагдиана дигән бик борынгы, ну, таҗикларның борынгы дәүләте дип әйтимме, фарсыларның борынгы дәүләте дип, шушындый дәүләт була. Анда бик цивилизация үскән, сәүдә үскән. Һәм төркиләр үзләре бик сәүдәдә үзләрен бик маһир итеп сизмиләр, аларны яллыйлар, аларны яулап алалар. Ә сагдианнар бик рәхәтләнеп үтәләр. Без гарәпләргә караганда төркиләрне яулап алуын хуп якынрак күрәбез дип, аларга хезмәт итә башлыйлар. Һәм алга таба инде Хәзәр каганлыгы, Хәзәр каганлыгында да шулай ук бу вакытларда Урта Азиядә ислам дине иңә башлый, иңә башлый. Ну, 8 гасырларда булсын. Һәм мондагы болгар хәзәрләр дә үзара сәүдә аркасында иң беренче чиратта Гарәбстаннан, Багдадтан түгел, менә безнең күбрәк шул караш яши безнең халыкта да, кайбер галимнәрдә дә Урта Азиядән алына. Һәм ислам дине дә дә төрле агымнар бар бит. Кайбер нәрсәләрне аңлауда билгеле аерымлыклар бар. Кайбер шәхесләрне күтәрүдә, мәсәлән, башында да Мөхәммәд пәйгамбәрнең урыны какшый алмый, ләкин аннан соң, мәсәлән, шиитлар инде күбрәк Алины күтәрәләр, Галины күтәрәләр. Андый нәрсәләр бар. Шулай иттереп, монда Урта Азиядә тарала сөнниләргә хас, хәнәфиләргә хас, сөннинең хәнәфиләр мәзһәбе таралган була баштан ук. Һәм безнең халыкка да шушы хәнәфиләр мәзһәбенә, партиясенә караган, агымына караган ислам дине тарала. Бу исламдагы иң умеренный, тынычрак, тормышта җимерү түгел, төзелеш калдыра торган, фәнгә, культурага бик нык ярдәм итә торган агым ислам динендәге хәнәфиләр мәзһәбе. Һәм шушы билгеле ислам дине белән культура яки башка нәрсә һич тә аера алмый. Ислам дине гомумән ул универсаль нәрсә. Ислам кабул ителгән икән, аның киеме дә икенче булырга тиеш, архитектурасы да икенче булырга тиеш, товар, акча мәсьәләсе дә икенче булырга тиеш, догалары, уку системасы да, белем системасы да шулай булырга тиеш. Гомумән, почти кешенең бар аны әйләндереп әйләндереп алган дөнья ислам рухында булырга тиеш. Башкача була алмый. Юкка гына ислам динен яшәү рәвеше димиләр. Чыннан да, дин тормышның бар тармагына да йогынты ясый, үзгәртә, үстерә. Бүгенгә шушында тукталып, сезне киләсе дәресләребездә көтеп калабыз. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү.